Бисмилла, альхамдулилля. Салату вассаламу аля расулилля. Ахирәт дәресләрен дәвам итәбез. Без сезнең белән кыямәт галәмәтләренең кече галәмәтләрне карый башладык һәм без сезнең белән була торган, булган һәм кабатлана торганнарда. Булган һәм кабатлана торганнарында. Дәҗҗаллар турында сөйләштек, шулай бит инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтеп калдырды, иң беренче үзенең ахыр пәйгамбәр икәнлеген һәм сөекле пәйгамбәребездән соң бүтән бер пәйгамбәр дә килми һәм кем генә, нинди генә заманда чыгып, әгәр дә үзен пәйгамбәр дип игълан итсә һәм башкаларны өнди башласа, беләбез, ул кем була инде? Ул дәҗҗалларның берсе була. Дәҗҗалларның берсе була, ягъни хакыйк ялганны хакыйкать итеп күрсәтүче була. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез әйтте, 30-га якын диде, 27 дигән җирен укыдык. Шулай бит инде. Дәҗҗаллар, алар һәрберсе үзен пәйгамбәр дип әйтәчәк, хәтта дүртесе хатын-кыз булачак дидек. Шулай бит? Ләкин нәрсә дидек? 30 гына дәҗҗал булачакмы? Ягъни үзен пәйгамбәр дип әйтүчеләр 30 гына буламы? Юк. Ни өчен пәйгамбәрбез 30-ны әйтте яки 27-не? Болар чыннан да күп кешеләрне үз артларыннан ияртүчеләр. Ягъни чыннан да боларга колак салачаклар, боларга ышаначаклар һәм боларның артыннан кешеләр барачак. Болар кешеләрне ияртәчәк. Монда сүз бара дәҗҗалларның, ягъни үзләрен пәйгамбәр дип игълан итүче ялганчыларның чыннан да ниндидер уңышка ирешә, ирешәчәкләре, үз артыннан ияртәчәкләре. Ә болай, болай, пәйгамбәр дип игълан итүчеләр, алар меңләгән, меңләгән, миллионлаган булачак дөнья беткәнче әле. Кешеләр арасында гыйлем беткән саен, дини наданлык килгән саен, бигрәк тә менә тормышта бит инде төрле авыр авыр заманалар була, шулай бит, ыгы-зыгы заманалары була. Анда инде үзен пәйгамбәр дип, мин сезгә бәхет китерәм дип, кайбер төрле нәрсәләрне күрсәтеп, шулай кешеләрне алдап ияртүчеләр күп булачак. Ләкин монда зурлары турында сүз бара. Ләкин әле бу зур дәҗҗаллармы? Юк. Әле бар генеральный дәҗҗал, ул инде үзен пәйгамбәр дип кенә әйтмәячәк, Аллаһы Тәгалә дип әйтәчәк һәм инде Аллаһның безгә җибәргән, ул инде, чөнки Аллаһ Аллаһның әмере булмаса, бер дәҗҗал да килми, шайтан да бер нәрсә эшли алмый. Шулай бит, шуңа күрә бу Аллаһ моңа инде юл куя икән, димәк, бу кешелеккә зур сынау булачак, кешенең иманы, дине сыналачак инде. Әле зур дәҗҗалның киләсе бар, ул инде үзен иләһ дип әйтәчәк һәм бик күп кешеләр аңа иярәчәк. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез нәрсә диде? Дәҗҗалны ишетсәгез, качыгыз, диде. Ягъни барып, аның белән сугышыгыз, аны үтерергә тырышыгыз яки тыңлап, аңа хакыйкатьне ирештерегез димәде, ишет, ишеттегез икән, качыгыз диде. Чөнки кем аны күрә, кем аны ишетә, бу кешелек тарихында иң зур фетнә булачак. Иң зур сынау булачак. Ягъни бу сынау белән, урысча әйткәндә, наравне бүтән бер сынау да була алмый. Бу иң зур фетнә булачак. Хәтта, мәсәлән, без беләбез, мәсәлән, байлык үзе бер фетнә. Күрәбез, күпме кеше байлыкка алданган. Мәсәлән, дәрәҗәле урыннар, шулай бит инде. Мәсәлән, патша булу, ниндидер министр булу, ниндидер, әйтик, башлык булу, хәтта кемгәдер анда хәзрәт булу, мәсәлән, кемгәдер ниндидер генеральный абыстай булу, мәсәлән, аның өчен фетнә. Шулай бит инде, ул төрле явызлыкларга барырга мөмкин шул дәрәҗәгә ирешү өчен. Шуңа күрә ул да фетнә, ул да фетнә. Аннары соң бар фетнәләр күп, әмма әмма Дәҗҗал белән берсе дә чагыша алмый. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез әйтте, ишеттегез икән, качыгыз, чабыгыз, ул фетнәгә бармагыз диде. Бу зур Дәҗҗал турында сүз бара. Ә болай, болары кече Дәҗҗаллар. Аннары соң инде бик күп сөекле пәйгамбәребезнең әйтеп калдырган сүзләре менә бу сугышлар турында. Сугышлар турында ничек итеп Аллаһ Тәгалә мөселманнарның тынычлыгын алачак, бик күп бәрелешләр булачак. Чөнки сөекле пәйгамбәребез вакытында да бит инде төрле цивилизацияләр булды, төрле цивилизацияләр булды. Булды бик көчле дәүләтләр булды. Бик көчле дәүләтләр булды, мәсәлән, фарсылар дәүләте булсын монда, Рум дәүләте булсынмы, ул бит тарихта да күрәбез, шулай бит. Мәсәлән, бүген үзен, мәсәлән, Америка, Кытай, бездә Аллага шөкер кимен куймыйбыз, безнең илдә кечкенә түгел, шулай бит. Мәсәлән, үзенең армиясе, үзенең көче белән, ничек әйтергә, бөтен дөньяга йодрык янап торган кебек, ул һәрвакыт ул төрле илләр булды. Булды. Кайсылардыр килде, китеп барды, һәм сөекле пәйгамбәребез инде менә хәтта мөселманнарга шундый авыр, аларны бөтен яктан кимсетәләр, аларны бөтен яктан кыйныйлар. Аларга фәкыйрьлек, мескенлек килгән вакытларда аларның күңелләре төшкән, нишләргә белмәгәндә, сөекле пәйгамбәребез аларның күңелләрен күтәреп әйтә иде. Җитәр заман, мәсәлән, сез фарсыларны яуларсыз дип әйтә иде. Ягъни фарсы перслар дип әйтелә инде. Алар сезнең кулга төшерләр дип әйтә иде. Җитәр заман сез Рум дәүләтен римляннар дип килә инде. Рум дәүләтен яуларсыз дип килә. Шуңа күрә хәдисләр күп. Хәдисләр күп. Шул ук, мәсәлән, анда Константинопольләр, башкалар булсын. Әлбәттә, аларның кайсыларыдыр килде, кайсыларыдыр киләчәк. Киләчәк. Шуңа күрә монда инде бер төркем апаларны җыеп, минем нишләптер сугыш сөйләшеп утырасым килми инде. Хотя безне нидән онлайн режимда инде апалар гына карамый, абыйлар да бик күп карый. Ләкин инде мин уйладым, ул сугышларга туктап тормыйбыз дип. Аллага шөкер, безнең тынычлык бүген һәм инде Раббым шул тынычлыктан безне мәхрүм итмәсен. Шуңа күрә шулай да, шулай да ислам өммәтенә киләчәк фетнәләргә тукталып китәсем килә инде. Ягъни сугышларга тукталмасбыз, аларны сикереп китәбез, әмма фетнәләргә тукталып китәсем килә, чөнки фетнә сынау, фетнә мәгънәсе инде аның бер яктан ул искушение дип килә, мәсәлән, акча фетнәсе, ир-ат кешегә инде хатын-кыз фетнәсе, шулай бит инде. Шул ук карьера фетнәсе, икенче яктан ул фетнә сүзе, ул ниндидер низак, ниндидер тавыш, ниндидер, әйтик, смута, смута дип килә инде, шулай бит. Аның мәгънәләре төрле. Ләкин ул фетнә. Ә фетнәсез инде ул дөнья булмый. Шуңа күрә Аллаһ субханаху ва хак тәгалә ул мөселман өммәтендә, мөселман өммәтендә төрле фетнәләр белән сыный. Сыный. Хәтта беләбез, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм киткәч, хәлифәләр килгәч, зур фетнәләр булды. Хәтта пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе киткәннән соң Әбу Бәкргә калды. Хәтта бик күп бәрелешләр мөселманнар арасында булды. Булды, кемнәрдернең зәкят түлисе килмәде. Әйе, хәтта Әбу Бәкер аларга каршы сугыш игълан итте. Беләбез ул фетнәләр Гомәр вакытында да, ләкин Гомәр инде үзенең ныклыгы, катылыгы белән тотып торды. Госман вакытында бик күп фетнәләр булды. Хәтта ул фетнә сәбәп булды Госманны үтерелүгә. Госманны үз өенә кереп үтереп чыктылар. Шулай бит инде. Гали радиаллаһу анһу вакытында зур фетнәләр булды. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ул инде безгә шундый сынаулар бирде, өммәтнең бердәмлеге какшады, хәтта инде булды вакытлар, мөселманнар мөселманнарга, болары да мөселман дип әйтә, Аллаһ Тәгалә әйтте ди, болар да мөселман дип үзен әйтә, хәтта шундый бәрелешләр дә булды, кызганычка каршы, ул безнең тарихыбызда бар һәм бүген дә юк түгел. Шулай бит инде. Мәсәлән, шул ук Сириядә карасаң, бу яктан Аллаһу Акбар дип былайга аталар, бу яктан шулай ук мөселманнар дип бу яктан аталар. Икесе дә Аллаһ Тәгалә әйтте ди, икесе дә җәннәт сорый. Чөнки менә бу игиллар бит инде алар үзен мөселман дип таный, шулай бит инде. Алар да бисмилла әйтеп нитәләр. Ә аларга каршы күпме кешеләр бар, алар дагын үзен мөселман ди. Шуңа күрә ул инде фетнә. Ул һәрвакыт булган. Һәм сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер вакыт ул бик күп сөйләгән боларны, бик күп кисәткән. Хәтта мөселманнар белеп торсыннар. Чөнки ул сәхабәләргә сөйләде, сәхабәләр табигыйннарга, ул хәдисләр имам Бухари, Муслим, имам Тирмизи, имам Ан-Насаи, алар бит үзләренең хәдис китапларына беркетеп куйдылар бу сүзләрне һәм бүген дә без алар турында беләбез. Без бүген алар турында укыйбыз шушы фетнәләр. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм күп сөйләде бу нәрсәләрне. Хәтта бер вакыт Әбу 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 Зайд Амр ибн Ахтаб әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә ди имам булып торды иртәнге намазда ди, һәм иртәнге намаздан соң минбәргә менде ди. Минбәр инде беләбез, бездә инде матур шундый минбәр, менеп трибуна кебек инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шунда безгә сөйләде, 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 хәтта өйлә җитте ди. Өйлә җитте ди. Карагыз, менә шушы нинди фетнәләр киләчәк, ничек Аллаһ сыныячак. Соңыннан ул ди төшеп минбәреннән безгә безнең белән намаз укыды ди. Аннан соң яңадан менеп тагын сөйләде, ди. Хәтта икенде җитте, ди. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бик курыккан өммәтенә шушы фетнәләр, шушы сынаулар килә, шуңа күрә ул шушы нәрсәләр турында, ягъни нәрсәләр килә, нинди сынаулар булачак, нинди вакыйгалар булачак, шуларны сөйләде ди һәм шушы хәдисне риваять кылган шушы Зәйд, Әбу Зәйд ибн Әбу Зәйд Амр әйтә, кемдер инде истә калдырды ди, кемдер инде күпмесендер онытты ди, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушыларны күп сөйли торган булган инде. Һәм менә Хузайфа, Хузайфа ибн Яман, ул инде менә бу фетнәләр турында бик күп кызыксынды һәм күп сөйләп калдырды. Хәтта ул әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ниндидер мөселманнарга киләсе яхшы нәрсәләр турында сораса ди, мин ди, нинди начар нәрсәләр сорый дип, дип әйтәм идем ди. Ягъни бөтен кеше сораса, менә нинди яхшы нәрсәләр килә. Без бит инде гел яхшы әйбер генә ишетәсебез килә. Шулай бит, менә мөселманнар шундый булырлар, шундый булырлар дип, теге ислам җирлекләре артыр дип. Ә мин ди, киресенчә, ә, нинди явызлыклар килә безгә дип сорый идем ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм чыннан да кыямәт көненә кадәр Хузайфа ибн Яман әйтә, кыямәт көненә кадәр дөнья беткәнче нинди әйберләр киләчәк, нәрсәләр булачак, шуларны сөйли иде ди. Инде кайсысындыр истә калдырдык ди, ә кемдер онытты ди, кемдер онытты ди. Һәм менә шулай иттереп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм боларны сөйләгән һәм шулар арасында чыннан да Пәйгамбәребез әйткән, бик авыр вакытлар киләчәк дигән. Бик зур сынаулар киләчәк дигән. Һәм ул сынаулар ниндидер теге хәтта ачлык белән, ачлык белән генә түгел. Бәлки киресенчә, мәсәлән, туклык килер дә, ә кешеләр туры юлдан азырлар. Мәсәлән, бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм килеп керә, сахабәләр нишлиләр? Фәкыйрьлек турында сөйләшәләр. Ягъни менә фәкыйрьлек, менә без дә бит инде кризис дибез, тегесе дибез, бусы дибез, шулай бит. Әле кризис күргәнебез булмаса да. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шуннан соң ишетә дә, сез ди, әллә фәкыйрьлектән куркасызмы ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, көннәрдән бер көнне ди, дөнья ди, сезнең өстегезгә койма яңгыр булып явачак ди. Ягъни коеп яңгыр булып явачак ди, дөнья ди. Һәм сезнең арагыздан ди, әле дөрес булып йөргәне дә хак юлдан азачак ди. Ягъни дөнья киләчәк. Һәм менә уйлап карагыз, сахабәләр утыралар, аларга авыр. Дөньялары юк. Ул бит гомумән, карагыз, иң беренче сынау Мәккәдә. Алар чыгып киттеләр. Бер нәрсәсез. Аларның анда бизнеслары калды, базарлары калды, кибетләре калды. Кайберсе хәтта гаиләсен ала алмады, аннары соң алды. Ни өчен ала алмады? Мөмкинлеге булмады. Ә кайберсенең туганнары бирмәде. Чөнки, мәсәлән, аның хатыны кемнеңдер бер кабиләдән иде, аның абыйлары булды. Син үзең кит, мөселман, ә сеңелкәшкә тимисең безнең дип алып калдылар. Шуңа күрә кемдер семьясын да ала алмады, динен саклыйм дип чыгып китте. Шулай бит? Уйлап карагыз, аларга җиңел түгел. Алар зур сынаулар үтте. Һәм сөекле пәйгамбәребез әйтә, ә менә килер көннәр ди, дөнья койма яңгыр булып өстегезгә явачак ди. Дөнья үзенең капкаларын ачачак ди сезнең каршыгызда. Һәм нәрсә диде? Ләкин арагыздан дөрес булып йөрүче дә хак юлдан азачак ди. Ягъни нәрсә ди? Бу зур фетнә булачак ди. Ягъни кеше дөньяның матурлыгына алданачак. Икенче бер хәдистә нәрсә диде? Мин сезнең өчен фәкыйрьлектән курыкмыйм ди. Хәерче булырсыз, фәкыйрь булырсыз дип курыкмыйм, мин куркам ди. Дөнья ди сезнең каршыгызда үзенең капкаларын ачыр ди. Ничек ул сезгә кадәр ачкан, яшәгән кешеләргә ачкан кебек, һәм сезгә кадәр яшәгән кешеләр шушы дөньяга ябырылып, алар хәләк булган кебек, сезне дә шушы дөнья хәләк итәр дип куркам. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, эй, хәерче булырсыз инде, эй, ачка үлерсез инде дип курыкмады беркайчан да. Аллаһның ризыгы таба. Әмма ул курыкты нәрсәгә? Дөнья шул кадәр киң ачылып, безнең каршыбызда, без шушы дөньяга алданачакбыз. Без шушы дөнья малының дөнья колы булабыз. Ну, бүген как раз безнең турында сүз бара инде. Шулай бит инде. Дөнья колы кеше. Кеше дөнья колы. Кеше дөнья, дөнья, дөнья. Аның бөтен нәрсәсе дөнья. Ул дөньясы өчен ата-анасын сата. Туган туганны менә без безгә киләләр бит инде, еш кына киләләр мирас бүлешергә. Әле күбесе килеп тормый инде аның безгә. Прокурорга баралар сразу, судка баралар. Әйе, авылда җимерелеп беткән атаның өе 80 елны салган. Шуны бүлешә алмыйча өч брат сугышып ята, мәсәлән. Әйе, дөнья, аның дөньясы булса, без теге кайвакыт сүгәбез олигархның балаларын. Ярый, олигархның балаларына бүлер әйбер бар. Ә без теге өчрек өйне бүлә алмыйбыз. Сугышып бетәбез. Шулай бит? Ярый, аларның фетнә бар. Әле аларны акларга була, аның фәлән дворец бар, фәлән миллиард э, акчасы доллары калган. Аларга есть, кем әйтмешли, за что э, убивать друг друга. Ә без нәрсә? Биш сарык калган, ике сыер калган. 80 елны түбәсе җимерек калган, и шуның өчен сугышабыз. Шуның өчен дошманга әйләнәбез. Шулай бит инде, ул бит менә шуңа күрә кеше дөнья колы. Гомумән, минемчә, менә бу совет тәрбиясенең, мин теге үзем дә Ленин бабай дип телем ачылган, бисмилла дип түгел, нишлисең инде, ләкин иң зур менә бу проблемасы булды, безне без дөнья колына әйләндек. Чөнки безнең иләһне алырга тырыштылар да, без уйладык, юк, без беркемгә дә табынмыйбыз, без свободные люди, без, без инде без кол итеп яратылганбыз, без кол булып үләчәкбез. Трактор ул трактор итеп ясалган икән, ул гоночный машина була алмый. Гоночный машина ясалган икән, гоночный машина булып, аның белән җир сөреп булмый. Шулаймы? Ярамый аның белән җир сөрергә. Шуның кебек адәм баласы ул кол итеп яратылган икән, мин Аллаһның колы булмыйм дип әйтә икән, ул кол булудан туктыймы? Юк, ул ул дөнья колы булачак, аракы колы булачак, э, наркотик колы, акча колы, хатын колы, тегесе бусы. Ул бары кол булачак. Ләкин кемгә кол булу дәрәҗә? Аллаһка гына. Шуңа күрә ул хөррият, ул. Шуңа күрә менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, бу сынаулар киләчәк диде. Шуңа күрә сез теге о авыр заманнар килә, тегесе бусы, теге мискен була, фәкыйрь була. Әйе, сугышлар да булды, тегесе дә бусы да, ләкин ачлыгы да, әмма ул шулай гына дигән сүз түгел. Хәтта дөнья киңәеп, ул кешегә авырлык китә. Мәсәлән, Абдурахман ибн Гауфмы бер сахабаларның берсе әйтә, Ибтулина биддарраи фасабарна вабтулина биссарраи фалам насбир ди. Иң беренче Аллаһ безне авырлык белән сынады ди. Сахабаларны. Һәм без сабыр иттек ди. Аннары соң Аллаһ безне җиңеллек белән сынады, әмма без түзә алмадык ди. Ягъни михнәткә түзгәннәр, ә рәхәткә түзә алмаганнар. Менә шуңа күрә Аллаһның сынаулары төрле, фитнәләр төрле килә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи чыннан да шундый авыр сынаулар килер ди. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, Абу Хурайра радиаллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, сезгә фитнәле көннәр килгәнче, сез тизрәк изгелекләр кылып калыгыз ди. Өлгерегез, ди, өлгерегез, ашыгыгыз изгелекләр кылганчы, хәтта сезгә зур фетнәле көннәр килгәнче, ди. Ул көннәрнең э, көндезләре дә караңгы төн кебек булыр, ди. Ягъни кешеләр күрмәячәк бер нәрсәне дә. Караңгы төн кебек булачак, ди. Һәм кеше, ди, иртә белән мөселман булып уяныр, ди, әмма кәфер булып йокларга ятыр, ди. Ягъни бер көндә иманын югалтты. Әле иртә белән мөселман ие, нәрсә? Кич белән инде кәфер булып йокларга ятты ди. Ә, кәфер булып кемдер йокларга ятыр, иртә белән мөселман булып торыр ди. Ягъни хәзер диндә, аннан диндә түгел, менә шулай. Һәм кеше ди дөнья малына үзенең динен сатыр ди. Ягъни кеше дөнья малы өчен үзенең диненнән, иманыннан, вөҗданыннан, шулай бит инде, кемдер милләтеннән баш тарта. Нәрсә өчен? Дөнья малы өчен. Чөнки динсез дөньяны күбрәк алып булыр дип күренер инде аңа. Төрле сәбәп белән. Шуңа күрә дөнья дөнья нигъмәтләре өчен ул үзенең динен сатыр ди. Динен сатыр ди. Менә шундый көннәр килеп җитәр ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шулай ук Анас ибн Малик радиаллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, кыямәт көненә күп калмас ди, шул вакыт сезгә фитнәләр килер ди. Шул килер фитнәләр ди, һәм алар караңгы төн кебек булыр ди. Кеше иртә белән мөмин булып уяныр, әмма кәфер булып ятыр ди. Кәфер булып ятыр, мөмин булып уяныр ди. Һәм кешеләр дөнья малы өчен диннәрен сата башларлар ди. Диннәрен сата башлар. Хәтта бүген дә без күрәбез, мәсәлән, бар кешеләр, Раббым бөтенебезгә хидаят бирсен, мәсәлән, ул дин тота, пока нәрсә? Дин аның дөньясына комаучауламаса. Ләкин аның дин тотуы Алла сакласын, дөньясына тия башласа, мондый дин кирәкме? Мондый дин кирәкми. Дин кирәкми. Шуңа күрә ул пока дөньясына тими, ул тота. Дөньяга сынау килә, дөньяга тия башласа, все, кирәкми. Мәсәлән, э, кеше мәчеткә дә килә, садакасын да сала, ашын да үткәрә, тегесен дә эшли, бусын да эшли. Ләкин берәү килә дә әйтә, кара әле, син ди шул кадәр диндар кеше ди, кара әле шундый ашлар үткәрәсең ди, мәсәлән, мәсәлән, анда садакалар бирәсең, мәчетләр саласың, ә син бит көне-төне аракы сатасың, кешегә аракы эчертәсең, ди. Все бетте. Монда дин туктый. Ну, миңа бит кеше ашатасым бар, тегесе мең төрле хәйлә таба. Шуңа күрә әйтәләр бит бабайлар, 1000 сум садака биргәнче, 1 сум харам малдан саклан, ди. Шуңа күрә монда кемнедер эчертә, кемнедер һәлак итә, кемдер наркотик сата, мәсәлән, наркотик сата. Ә үзе кайдыр садака бирә. Пока динен, аның дөньясына тими, ул риза. Юк, ә тия икән, все, дин кирәкми. Менә шуңа күрә динне дөньяның малына сатырлар, ди. Дөнья малына сатыр, ди. Һәм кайвакыт сынаулар шул кадәр авыраер, ди. Ягъни шул кадәр сынаулар булыр, ди, хәтта исән кешеләр үлгән кешеләргә көнләшә башларлар, ди. Ягъни мин аның урынында булсам дип. Һәм Әбу Хурайра радияллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, ди, кыямәт җитер алдыннан, ди, кеше, ди, кабер яныннан үтеп барганда, эх, мин шуның урынында булсам ие хәзер, дип әйтер, ди. Ягъни шул кадәр сынаулар күп булачак, ди. Шул кадәр фитнәләр күп булачак. Бу Бухари, Муслим риваятендә килә. Һәм Сахих Муслимда килә шул ук хәдис. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ди, кыямәт җитмәс, ди, хәтта кеше кабер янына килгәндә тәгәри-тәгәри әйтер, ди, эх, мин шушы кабер хуҗасы урынында булсам иде, дип әйтер, ди. Һәм әле аның сынавы бит, ди, диндә булмас, ди. Ягъни бу дини сынау булмас, ди. Мәсәлән, дине бетте, намазы бетте. Юк, ди. Аңа, ди, шушы килгән дөньяның сынаулары, дөнья сынаулары авыр тоелыр. Шуңа күрә ул, ди, теге исән-сау, ягъни имин тормышта үлеп киткән, тыныч кына үлгән кешегә көнләшер, ди. Ягъни шундый сынаулар килер, ди. Минемчә, ул сынаулар, андый әйберләр булгандыр инде, хәтта үзебезнең әби-бабайларда, мәсәлән, Бөек Ватан сугышы заманнарында нәрсәләр күреп, шулай бит инде, күпме кан түгү, күпме ни, минемчә, анда да көнләшүчеләр булгандыр. Булгандыр шундый авырлыкка кемдер тыныч кына китеп бар. Мәсәлән, мин укыганым бар, хәтта үзебезнең Риза хәзрәтләре, Галимҗан хәзрәтләрдәме, хәтерләмим кайсында, мәсәлән, әйтәләр, менә шундый-шундый безнең кешебез бар иде, шул кадәр дингә ярдәм итә иде, ди, ләкин ул, ди, Алланың рәхмәте үлеп китте инде, ди, котылды, ди. Ягъни безнең көннәргә килеп җитмәде, ди. Безнең көннәргә килеп җитмәде дип хәтта әйтүчеләр бар шулай. Хәтта берсе, бер аларның Риза Фахретдин яза, бер дуслары, исемен хәтерләмим, ул үлеп китә. Ул каядыр сәфәргә чыгып китеп үлә, ә ул өйләнмәгән дә була. Әле яшь егет була, шуннан соң Риза Фәхретдин яза, менә бичараның, ди, шулай үлеп китүе турында хәбәр килде, ди. Инде, ди, гаиләсен дә кора алмады, ди. Нәселе дә өзелде инде, ди. Һә, бит инде аның калмады балалары, шулай бит. Нәселе дә өзелде инде, ди. Ә безнең кебек Соңыннан өстәп куйган, Безнең кебек фетнәле заманда нәселең өзелү хәерле дә түгел микән әле, ди. Уйлап карагыз, нинди менә алар бит инде аңлаганнар, нәрсә киләчәк аларга, ха. Риза хәзрәтләр, шулай бит инде, нинди зур, күбесенең, хәтта аларның үзләренең бит инде күбесенең балалары дин юлыннан китә алмады, шулай бит. Шуңа күрә хәтта шулай әйтеп куйган, әле бу хәерле дә түгел микән, ди. Чөнки сынау килә, хәтта исәннәр үлгәннәргә карап нәрсә? Көнләшеп торачаклар дип, хәтта ерак китмичә, менә без үзебезнең халкыбызга килгән сынауларны да искә ала алабыз. Шулай бит? Искә ала алабыз. Һәм нинди сәбәпләр? Әлбәттә, иң зур сәбәпләр шушы фетнәләр килүгә, шушы фетнәләрнең чыгуына, әлбәттә, ул җахилият, наданлык. Ягъни кешеләрнең, без монда мөселманнар турында сөйләшәбез күбрәк, шулай бит инде. Мөселманнарның үз диннәрен белмәүләре, аларның шушы үз диннәрен өйрәнмәүләре, шушы Аллаһ биргән динне дөрес рәвештә түгел, ә үзләренчә аңлаулары. Ул бит аны үзенчә аңлаган да, мин дөрес дип бара. Һәм аңа беркем бернәрсә аңлата алмый. Шулай бит инде. Баш аяк гөнаһка чумулары, хакыйкатьтән китүләре, Аллаһы Тәгалә куйган чикләрне бозулары. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтте, бу харам диде. Кермәгез монда диде. Ни өчен аны харам дип әйтте? Чөнки ул безгә кирәкми. Әгәр дә ул безнең тормышыбызны бизи торган, зиннәтли торган, яхшырта торган әйбер булса, Аллаһ аны харам дип әйтер име? Ә? Әгәр дә зина кылу, ягъни ир белән хатыннарның теләсә ничек гаиләдән тыш, никахтан тыш, теләсә ничек яшәүләре, теләсә ничек аралашулары, бүген яшибез, иртәгә юк, иртәгә моның белән, иртәгә берсе көнгә моның белән. Әгәр дә шушындый азгынлык, җенси азгынлык, Ул кешелек өчен хәерле булса, Аллаһ тыйрыймы аны? Һа? Юк, тыймас иде аны Аллаһ Тәгалә. Шуңа Аллаһ Тәгалә әйтә, никах хәләл диде, бусы харам диде. Яки риба, мәсәлән. Менә бу система теге процентларны. Аллаһ Тәгалә аны хәерле булса хәләл дип әйтер. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ахаллаллаһул бәй'a ва харрама риба. Аллаһ сәүдәне хәләл итте, рибаны харам кылды. Шуңа күрә кешеләр Аллаһ куйган чикләрне бозалар. Мәсәлән, юлда да кирпеч куелган. Шулаймы? Кирәкми анда керергә. Ләкин син килеп кердең. Оказывается, ул встречкага эләктең дә килеп бәрелдең. Мәсәлән. Мәсәлән. Яки монда 40 куелган, ә син 140 белән бардың. Анда борылма булып чыкты. Юл кырына чыгып очтың да һәлак булдың. Аны бит тиктомалга куймаганнар инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә нәрсә? Куя, чикләүләр. Һәм әйтә, монда кермәгез ди. Әмма юл бар ди. Ул бит Аллаһ Тәгалә ябып куймый юлны. Юлны калдыра. Мәсәлән, зина ярамый, ә нәрсә ярый? Никах, семья, гаилә. Шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә әйтте, риба ярамый, әмма нәрсә ярый? Сәүдә ярый диде. Аллаһ Тәгалә әйтте, хәмер эчмә, дуңгыз ите ашама, бу харам диде, әмма монсы хәләл, монсы хәләл, монсы, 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 беркем дә ачка үлми. Дуңгыз ашамаганнан. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең чикләре бозыла. Һәм шуннан соң килеп туа шушы зур фетнәләр. Һәм Абдулла ибн Масгуд радиаллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, кыямәткә күп калмастан шундый фетнәле вакытлар килер ди. Кешеләрдә җәһилият таралыр ди. Ягъни наданлык. Хәтта бүген без беләбез, күп кенә мөселман илләрендә, мөселман җирлекләрендә бөтенләй динне белмәүчеләр. Шулай бит инде. Менә хәтта кемдер хаҗга барса да күрәләр. Кемдер ниндидер ташны сыйпап йөри кирәкмә, кемдер макам макам Ибраһимны үбә башлый. Үзе дә белми нигә. Кем кая китә, шуның артыннан бара. Ягъни наданлык. Ә ул бит нидә, нәрсә генә юк дөньяда. Шулай бит инде. Шуңа күрә гыйлем китәр ди һәм кешеләр арасында кеше үтерүләр күбәер ди. Кеше үтерүләр күбәер. Ягъни шушы динне аңламау, белмәү, наданлык сәбәпле кеше үтерүләр күбәер ди. Шулай ук Әнәс радиаллаһу анһу тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди, менә ди, Сезгә кыямәт җитәр алдыннан кайбер галәмәтләр, дип әйтте, ди пәйгамбәребез. Ягъни санап китә хәзер. Менә сезгә, ди, кыямәт алдыннан буласы кайбер галәмәтләр, ди. Гыйлем китәр, ди. Ягъни хак гыйлем китә. Галимнәр әйтәләр, хак гыйлем ничек китә? Кешеләр арасыннан галимнәр китә, ди. Галимнәр китә, ди. Хәтта булган галимнәр аз булыр, ди. Һәм ул булганнарының да гыйлемнәре аз булыр, ди. Һәм алардагын шул аз гыйлемнәре белән дә аз гамәл кылырлар, ди. Шулай язып калдырдылар галимнәр. Шуңа күрә гыйлем китә. Кешеләр арасында наданлык артыр, ди. Ягъни диннәрен белмәү, диннәрен аңламау. Зина, зина кылу күбәер, ди. Зина кылу. Мәсәлән, бүгенге көндә э, без беләбез, зина кылу ул гадәти нәрсә. Ул гадәти нәрсә. Хәтта күп кенә гаиләләрдә кызганыч, алар гаилә дип аталсалар да, э, ире монда сулга йөри, хатыны монда сулга йөри. Шулай бит инде. Кайвакыт авылда ирнең кая йөргәнен бөтен авыл белә, хатыны белми. Хатыны гына белми. Ул эштә йөри, ул фәлән, ул тегән. Шулай бит инде. Шуңа күрә зина кылу. Хәтта яшьләр арасында менә кайвакыт чакыралар бит инде. Студентлар белән күрешергә, нигә анда э, аптырыйлар, ничек инде ди. Ха, нәрсә без өйләнергә тиешмени ди? Нәрсә без ха кияүгә чыгарга тиешмени ди? Әйе, как теге хабит инде свободный, э, свободная любовь, свободные чувства. Бүген тегенең белән йоклый, бүген моның белән йоклый. Шулай бит инде. Әйе, шуңа күрә нәрсә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, зина зина кылу күбәер ди, таралыр ди. Шулай ук бик күп шәраб эчә башларлар ди. Ягъни хәмер эчә башларлар ди, бик күп. Хәмер эчү, аракы эчү күбәер ди. Ә, ә, ирләр бик аз калыр ди, әмма хатыннар күп булыр ди. Ирләр бик аз калыр, әмма хатыннар күп булыр ди. Хәтта 50 хатын-кызга бер саклаучы һәм бер ашатучы булыр ди. Ягъни 50 хатын-кызның артында бер генә, ягъни ничек вәли дип әйтик инде, ягъни аны кайгыртып торучы һәм аны ашатып торучы берәү берәү булыр ди. Ягъни бу килеп чыга инде 50 хатын-кызга бер ират туры килер ди. Икенче бер хәдистә килә инде, урамда бер ират барыр ди, артыннан 40 хатын мактап калыр ди. Менә шуңа күрә бу дөнья бетер алдыннан. Монда инде төрле сәбәпләр инде әлбәттә. Иң зур сәбәпләр әйтәләр инде, сугышлар күп булганга ди. Чөнки сугышка гадәттә кемнәр китә? Ирләр китә. Хәтта шул ук үзебезнең халыкның язмышын алсак та, узган гасырның иң зур сынавы бит инде шулай бит, Бөек Ватан сугышы, икенче Бөек Ватан сугышы, анда да бит инде без күрәбез, бик күп ирләр, әтиләр, уллар, абыйлар кайтмады. Шулай бит инде, һәм сөйлиләр бит инде, хәтта авылда әтиле гаилә, әтиле семья ул инде бик зур бәхет дип сөйлиләр бит инде, шулай бит? Хәтта дөрес булса әйтәләр, ие, әтиле өйдә бер генә йоклап кайтыйк әле дип, балалар шулай ир-ат булган өйгә җыелып бара торган дип сөйлиләр инде. Әй, Аллаһу әгъләм. Ләкин чыннан да ирләрнең бетүе ул инде бик зур фаҗига булган, бик зур фаҗига. Хәтта ул безнең үзебезнең халыкта да шулай. Һәм бүген дә инде, бүген дә ул бит, мәсәлән, бер яктан ирләрнең саны кими, икенче яктан инде ул ир кешенең ул ир булудан туктый. Шулай бит инде, ул ир-ат түгел. Ул йөри анда теге. Может, теге кыяфәте нидер ул, теге бер көнне дә шулай иптәшем белән барабыз да, карам әйтәм, бу ни, бу ир-ат мәзәк киенгән. Какой-то непонятный киенгән, мәйтәм, походкасы мәзәк моның дигән, хатын әйтә, ул бит хатын-кыз ди. Әйе, мин аны ир-ат дип торам, теге ул хатын-кыз булып чыкты инде. Әйе, ну аңлап булмый, ул хатын-кызмы, ир-атмы? Аерып булмый. Ул бит инде чыннан да теге Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм каргады, ләгънәт кылды. Ир-атка шарга тырышкан хатыннарны, хат, һәм хатын-кызга шарга тырышкан ирләрне ләгънәт кылды. Ни өчен? Чөнки һәрберсенең үзенең достоинствосы бар, үзенең матурлыгы бар. Син ир-ат булып тудың икән, син ир-ат булып үләргә тиеш, син ир-ат булып калырга тиеш. Син хатын-кыз булып тудың икән, синең матурлыгың хатын-кыз булып калуда. Син ир-ат булып йөрергә тиеш түгел. Ә монда теге аңлап булмый хәзер күзне төшерергәме, юкмы? Шулай бит инде. Мәсәлән, ул хатын-кыз булса, безгә ир-атка аңа карарга ярамый. Безгә күзне төшерергә кирәк. Ә син белмисең, хәт төшерергәме, юкмы? Ул ир-атмы, кызмы? Шуңа күрә аңлап булмый. Менә ул бит төрле сәбәпләр, төрле сәбәпләр белән, ягъни ирләрнең бетүе дигән сүз. Мәсәлән, менә әле Казанда ул Түбән Камада эшләгәндә дә ул кадәр түгел, ләкин анда да минемчә ул проблема күп. Бик күп мөслимәләр киләләр, кияүгә чыктым ди, ә ир, ир, ир ди беркая эшләми. Беркая эшләми. Ягъни просто эшлисе килми аның. Бисмилла, Раббым ашата. Ә әйтәм, нәрсәгә яшисең? Менә бит нәрсәдер кигәнсең, нәрсә. Ә безне әти карый ди. Әйтәм, ничек инде? Әйе ди, ай саен әти ризыгын китерә ди, ягъни гел акчасын биреп тора миңа кызым ди. Ә, карам, ул бит инде ир-ат түгел, шулай бит инде. Ир-ат дигәч бит инде ат булгач тартырга тиеш арбаны. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, 50 хатын-кызга бер яклаучы һәм бер ашатучы булыр ди. Менә шуңа күрә ул нәрсәләр инде ул алар бүген бар инде. Алар бүген бар. Кайбер ирләргә хатыннар кирәкми вообще. Шулай бит инде. Ирләр үзләре шунда разбираются между собой. Шуңа күрә төрле сәбәпләр, төрле күп ирләр төрмәдә утыра, мәсәлән, ул бар инде. Һәм шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Әбу Муса әл-Әшгари радиаллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, кыямәт көне алдыннан ди, харадж килер ди. Һәм кешеләр сорадылар, нәрсә соң ул харадж дигәч, кеше үтерүләр артыр ди. Кеше үтерүләр артыр ди. Һәм сез ди, ниндидер, мәсәлән, дини кешеләр динсез кешеләр белән сугышмаслар ди. Ә бер-берсе белән сугыша башларлар ди. Бер-берсе белән сугыша башларлар ди. Хәтта кеше ди, чыгып үзенең күршесен үтерер ди. Кеше үзенең туганын үтерер ди. Кеше үзенең абыйсын үтерер ди. Ягъни дяди абыйсына кул күтәрер ди. Һәм абыйсының улын үтерер ди. Ягъни, ничек була инде, братоубийстволар китер ди. Ягъни, хәтта бүген шул ук гражданнар сугышы, шул ук, мәсәлән, менә Украинада карайык. Бунда монда мөселманнар турында сүз бара. Ну, алай дисәң инде, шул ук Сириядә гражданнар сугышы. Шулай бит инде. Шул ук бит инде бер-береңне үтерү, ягъни ниндидер каядыр барып, ниндидер дошманны түгел, ә бер-береңне үтерү китер ди. Туган туганны үтерер ди, күршесен кереп үтерер ди. Ягъни бергә яшәгән, синең телеңдә сөйләшә, синең кебек э, милләттән, синең кебек тән төсе, э, гореф-гадәте синеке кебек. Һәм э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай дип әйткәч, кешеләр аптырап куйдылар. Кешеләр бөтенләй гаҗәпләнделәр, нәрсә булды? Шуннан соң әйттеләр, я Расулаллаһ, ә безнең акылыбыз булачакмы соң дип әйттеләр. Ягъни без акыл үз акылыбызда булачакбызмы соң дип э, сорадылар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, ул заман кешеләренең акыллары булмас ди. Ягъни акыллы кеше кереп үзенең күршесен үтермәс. Акыллы булган кереп үзенең туганын үтермәс, ди. Туганының улын, баласын үтермәс, ди. Ул заманнарда, ди, җир өстендә иң түбән кешеләр яшәр, ди. Ягъни иң түбән кешеләр калырлар, ди. Һәм шуларның күбесе, ди, без дөрес юлдан барабыз дип уйларлар, ди, ә чыннан да алар бернинди кыйбласыз кешеләр булыр, ди. Ягъни алар үзләрен үтерүчеләр нәрсә дип үтерә? Мы за правое дело дип үтерәләр. Шулай бит инде. Туганын кереп, туганын үтерүче, күршесен үтерүче, мин дөрес нәрсә өчен үтерәм дип уйлар, ди, ләкин аларның кыйблалары булмас, ди. Менә бу бит фетнә дигән сүз. Ягъни мәгънәсез үтерү. Бер-береңне. Хәзрәт. Шулай ук сораулар соңында. Абу Хурайра радиаллаһу анху әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте ди, Аллаһының Аллаһы белән ант итеп әйтәм ди, шундый көннәр килер ди. Хәтта кеше башка бер кешене үтерергә китер, үзенең дә ник үтергәнен белмичә ди. Һәм үтерелгән үзен килеп ник үтергәннәрен белмәс ди. Ягъни нәрсә сүз бара? Мәгънәсез сугыш турында сүз бара. Мәгънәсез сугыш. Ягъни үтерүче үтерә, ә син аннан сорасаң, нигә син ул кешене үтердең, аның нинди гаебе бар дип. Ул белми. Менә куштылар яки башкалар үтерде, мин дә үтердем. Ә теге аны кереп үтерделәр бит. Син аны терелтеп сорасаң, за что тебя убили дип, ни өчен үтерделәр? Ул ул әйтә алмый. Әйтә алмый. Ягъни мәгънәсезлек. Мәгънәсез. Кем кемне үтергән, кем иткән. Э, менә шундый вакытлар э, килер ди. Шундый вакытлар килер ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ну, кызганыч, без боларны инде нәрсә? А? Күрәбезме? Без боларны э, без боларны күрәбез. Хәтта сугыш дигәннән бер ике сүз әйтәм инде. Хәтта элеккеге заманда шулай генераллар булган. Шулай ук көчле полководецлар булган. Әйе, ул вакытта э, бүгенге кебек э, тимер кышлар булмаган. Әйе, мощнейший истребительләр, бомбардировщиклар, дальнего там э, действия, ракеталар, межконтинент алар булмаган. Элек сугышканнар кылыч белән. Элек сугышканнар ук белән. Элек сугышканнар сөңге белән. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында да сугышлар күп булды. Әмма ләкин бер хикмәт бар, бу якта, теге якта, ике як бит инде, мөселманнар да һәм теге якта сугышны планировать иткәндә, аларның максат наименьший жертвалар булган. Ягъни алар җиңергә дип барганнар, әмма ләкин сугышлар төзелгән шулай, кешеләр иң әз күләмдә үлгән. Хәтта, мәсәлән, бу шәһәргә килгәч, дошманнар килгән монда һәм көтеп торганнар аларны чыкканын. Чөнки монда сугыш, шәһәр эчендә сугышсаң ни була? Хатыннар. Шулаймы? Әбиләр, бабайлар һәм балалар. Аларга тиергә кирәкми. Чыгып сугышканнар. Ягъни чыгып, сөйләшеп чыгып сугышканнар. Ягъни менә ничек булган. Хәтта сугышларда ниндидер нәрсә справедливость, хотя сугыш үзе золымлык, әмма ниндидер кагыйдә булган. Һәм әгәр дә сөекле пәйгамбәребез вакытында булган сугышларның э, ниләрен карасаң, ничә кеше үлгән? Шул кадәр әз кеше үлгән. Кайбер сугышта 5 кеше үлгән. Кайбер кеше сугышта 10 кеше үлгән, кайберсендә 20 кеше үлгән, кайбер кешендә инде 100 кеше үлгән. Хәзер бер бомба төшсә ничә мең кеше үлә. Карап та тормыйлар, больницага килеп төшә бомба. Шулай бит инде. Килеп төшә, балалар бакчасына бомба килеп төшә. Мәсәлән, менә Украинада күрдек бит инде, Донбасс нисе. Шуңа күрә Алла сакласын. Алла сакласын. Менә элек хәтта пәйгамбәр вакытында мин бер вакыт санадым, иренмичә. Иренмичә утырдым, җомга хөтбәсенә әзерләнәем микән? Бөтен сугышларда ничә кеше үлгән? Мин анда санап чыгардым, меңнән артык кеше. Ягъни, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында 24 ел эчендә күпме бәрелешләр, Бәдрләрдән, Ухудләрдән башлап, күпме бәрелешләр булган, меңнән артык кеше үлгән. Ә хатын-кызлар практически үлмәгән. Хатын-кызлар, ә әйдәгез, кем тарих белән кызыксына, алыгыз Бөек Ватан сугышын. Ә? Ничә миллион кеше үлде? Ничә дистә миллион? Һәм шуларның ничәсе солдат? Ә? Күбесеме? Әзе солдат. Ягъни мылтык тотып, сугыш кырына чыккан һәм шунда үлгән кешеләрнең саны әз. Ә күпме гаепсез халыкларны кырдылар, шул ук фашистлар. Авылларны яндырдылар. Балаларны төяп, төрле амбарларга ябып яндырдылар. Хәтта ничек үтерергә белмәделәр, очсызрак итеп. Менә хәтта бит инде төрле ниләр уйлап табалар иде. Шулай бит инде, менә кешене ничек итеп үтерергә белмә. Чөнки аның бит проблема нәрсәдә булды? Солдатларның ул хәтле кеше үтерүдән акыллары китә башлады фашистларның. Аны язалар бит инде, оны китапларда бар ул бүген. Әйе. Һәм уже ниләр, генераллар уйлый башлады. Нинди методлар уйлап табырга микән, чтобы солдатлар күрмәсеннәр меңәрләгән кешенең үлгәнен. Менә аны бит ул үлгәч, аның тәнен каядыр куярга кирәк. Алар исләнә башлый, нитә башлый, башлары китә башлый солдатларның. Менә шуңа күрә бу ерткычлык булган. Менә гади кешене кырганнар, балалар, хатын-кызлар, ниләр, әбиләр, бабайлар. Ә пәйгамбәрбез вакытында, пәйгамбәрбез хәтта агачларны сындырмагыз дип әйтә торган булган. Уйлап карагыз, басуда эшләгән кешеләргә тимәгез дигән, ул бит сиңа корал белән чыкмады дигән. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез нәрсә әйткән? Шундый көннәр килер ди, үтерүче ник үтергәнен белмәс. Үтерелгән аны ник үтергән? Менә ул сугыш вакытында үтерелгән балаларны терелтеп, кыямәт көндә алар бит бөтенесе чыгачак. Һәм алар аларга сорау бирәчәк. Ә сезне ни өчен үтерделәр? Сезнең берәр гаебегез бар име дип. Причем монда балалар? Шулай бит инде. Причем монда хатын-кызлар? Пәйгамбәрбез вакытында мин я, мин әзерләнмәдем улай бергә. Ул просто искә генә төште. Мин э, хәтерләмим, икеме хатын-кыз үлә. Сугышта ике хатын-кыз. Ялгыш эләгәләр алар килеп. Хатын-кыз үтерү булмаган. Балаларны үтерү булмаган. Ә пәйгамбәрбез әйтә, шундый көннәр килер ди. Туган туганны үтерер, туганының улын үтерер, ди. Баласын үтерер, ягъни нәрсә? Күршесен кереп үтерер, ди. Һәм үтерүче ник үтергәнен белмәс, үтерелгән ник үтерелгәнен белмәс, ди. Һәм шуларның берсенә мисал, мисал, безнең өч кенә минут калды, ул инде хавариҗлар фетнәсе. Хавариҗлар фетнәсе, болар инде кемнәр? Сәхабәләр заманында ислам өммәтеннән, ислам җитәкчелегеннән аерылып, сез дөрес түгел, без дөрес дип, бөтенесен диннән чыгарып, сез кәферләр дип, зур шушылай сугыш игълан итеп, менә бу хавариҗлар фетнәсе ул барды инде, бик күп кешеләрнең кан коюга, бик күп кешеләрнең һәлак булуларына сәбәп булды. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ахыр заман алдыннан ди, Килер, ди, яшь һәм акылсыз кешеләр, ди. Менә яшьләр, ди. Чөнки э, барыбер өлкән кешедә аларда хикмәт күбрәк була, аларда сабырлык күбрәк, акыл күбрәк була. Яшь һәм акылсыз кешеләр килер, ди. Алар, ди, авызларыннан иң яхшы хәерле кешеләрнең сүзләрен китерерләр, ди. Мәсәлән, фәлән галим шулай, Мөхәммәд пәйгамбәр шулай дип әйтте. Менә фәлән сәхабә шул, Әбу Бәкр шулай дип әйтте. Фәлән шейх, фәлән галим шулай дип әйтеп ди, иң хәерле кешеләрнең сүзләрен китерерләр алар ди. Коръән укырлар ди, ләкин Коръән богазларыннан еракка китмәс ди. Ягъни, монда гына аларның Коръән. Ә монда бармы? Йөрәкләрендә Коръән юк ди. Юк ди. Һәм алар исламнан ди, шундый тизлек белән чыгып китәрләр ди, хәтта очып барган ук ничек э, кошны, кошка тиеп, кошны тишеп чыгып китә ди. Менә нык итеп ук очып барса, кечкенә генә кошка тия дә, ул анда каламы? Ул аны тишеп чыгып китә. Менә шуның кебек кошны тишкән кебек, алар исламнан чыгып очырлар ди. Алар бүген исламда, алар бүген яхшы, карыйсың, иртәгә юк. Ул булдан диләр. Бүген бөтенебезне сүгеп, сез фәләннәр, сез сатылган, сез тегән дип, йөреп шул хәтлек әллә кем булып, аннан бер көнне карыйсың, сакалы да юк, түбәтәе дә юк, намазы да юк, бер нәрсәсе дә юк, баш төзәтеп йөри. Андыйларны да күрергә туры килде инде. Аллаһ һидаят бирсен. Шуңа күрә бер кырдан китүче ул теге бер крайностьтан икенче крайностька. Һәм нәрсә ди? Шулай ук э, ук ук эчеп киткән кебек. Һәм нәрсә ди? Хәтта менә бу хавариҗлар турында әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, андыйларны күрсәгез үтерегез ди. Менә мәсәлән шуларның оныклары, дальний родственниклары, менә бу ИГИЛ. Булды бит? Әй, алар бөтенесен әйттеләр, сез мөселман түгел. Все, без сезне юкка чыгарабыз дип. Сугыш игълан. Алар мәсәлән, менә ул ИГИЛ кая барып сугышты? Америкага барып сугыштымы Америка белән? Юк. Израильгә бардымы? Юк. Франция, Германия, Россиягә килдеме? Юк, алар килә дә алмыйлар, альхамдулилла. Без э, безнең көч, безнең армиягә. Алар киттеләр мөселман илләренә. Шулаймы? Һәм кемнәрне алар үтерә башладылар? Мөхәммәдләрне, Әхмәтләрне, Мәсгудләрне. Шулай бит? Ягъни, Алар мөселманнарга каршы киттеләр. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларны үтерегез ди, кем аларны үтерсә, кыямәттә савап алыр ди. Менә шуңа күрә бу фетнәләр инде, болар турында да әйтмичә булмый. Иншалла, киләсе дәрестә карарбыз тагын. Бераз гына әйтермен аның турында инде, чөнки бары белергә кирәк. Аннан соң алга таба безнең бар башка галәмәтләр. Субханакаллахумма бихамдик. Шаду ла илаһа илля астагфирука. Бер генә кечкенә генә игълан. Без инде муфти хәзрәт белән сөйләштек, бер шундый фикер белән. Иншалла, быел хаҗга без Кабан арты мәхәлләсен җыябыз, иншалла. Безнең үзебезнең группа булачак хаҗга. Шуңа күрә кемнәр хаҗга ниятлиләр, үзебезнең Думерты хаҗ операторы белән аша без үзебезнең хәзрәтләр белән, иншалла, группа җыябыз. Бәлки Сәлимҗан хәзрәт булырмы, карарбыз. Шуңа күрә хаҗга ниятләгән кешеләр безнең үзебезнең мәчетнең төркеме булачак, иншалла. Шуңа күрә башкаларга да игълан итсәгез була. Иншалла, үзебезнең команданы җыеп карыйбыз әле. Чыгып үзебезнең хәзрәтләр белән, иншалла. Былай инде хәзрәт белән, Думырты хаҗ белән килешүләр төзедек бөтенесендә. Шуңа күрә кемнәрнең теләге бар, Сәлимҗан хәзрәткә мөрәҗәгать итәргә кирәк, иншалла. Субханакаллаһумма бихамдик, шаду ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.